Assalamu alaykum xalq. Biz yanadan ochiq havoda, manasında endi biz Shirik kulda. Mandan indi sharoza deysizmi? O'xshashak kuni. O'xshashaklar kuni bilan zinhar bir buti ko'rmangiz. Yemi? Hozir sizga borisida anlatırlar, söylep berirler. Bik motor shara ekan bu. Bizning Ming teatr maydonchig'ida yangi teatral sezondan ikki kurator bo'lashaq. Yangi kurator anisi Yulduz Mingnullina ham Anton Xitrov. Anton Xitrov ul teatr tanqidchisi, Yulduz Mingnullina siz bilasizdir, endi ul bizning shoira. Ham biz mana yangi planlarni qura boshlaganda bizga shunday o'y keldi, nindi bo'lsa-da bir zo'r bayram uyushtirga. Qozon kishisini bizning shaharda bo'lgan qo'noqlar uchun ham Yulduz mana shunday oqshashak kuni degan bayram bo'lgan deb сөйләп җибәрде. Ул революция алдыннан булган. Күп кенә шәһәрләрдә ул Швециядән килгән шундый чара, Акчашак көне дип билгеләнгән. Бөтен шәһәр кешесе шундый хәйрия чарасына җыелып, акчашаклар ясап, шул акчашакларны саткан. Һәм шул сатылган акчаны алып, алар хәйриягә биргәннәр. Ул вакытта бик көчле булган чехотка һәм туберкулез авыруы. Һәм менә Каменка дигән авыл бар, ерак түгел, Биектау районында. Каменкада шуны туберкулезный диспансер бар. Менә ул диспансер нәкъ менә шул җыелган акчага төзелгән булган. Һәм менә бу Акчашак бәйрәме бүген біз менә аны бүгенге көнгә шулай итеп салдык. Ул шундый оммаш була инде шул Акчашак көненә. Ләкин инде хәзер ул чехотка белән, туберкулез белән бәйле түгел. Менә хәзер үзегез беләсез, көчле авыру ковид коронавирус. Без инде менә шундый зур бәйрәм оештырдык. Ул менә ышаныч, мәгърифәт һәм сәнгать белән өчесе бергә бәйләнеп китсен дип шундый бәйрәм. Театрга килегез, Мing театр мәйданчыгына, Пушкина 86, Милли китапхана бинасы. Җәмәгать, киләбезме? Киләбез. И нам хотелось именно придумать какую-то историю, которая тоже объединит очень разных людей, создать какое-то такое пространство доверия, пространство солидарности. Именно поэтому у нас вот центральный объект этого праздника, может, видели там на Перголе, это интерактивная инсталляция, которую мы вместе с горожанами создаем. То есть, это наш казанский архитектор Тимофей Зверко придумал конструкцию цветка, придумал, как эти цветы развешивать, но при этом сделали мы только где-то треть, наверное, а все остальное делают горожане. Там стоят ведущие мастер-классов, показывают им, как белый цветок свернуть. Потом люди вешают его, там уже почти все веревочки заполнены. Вот. После 6 можно будет купить один из цветов, принести домой, и деньги пойдут в благотворительный фонд «Мамы Казани». Тимофей Зверконың Акчашаклар инсталляциясына килеп җиттек. Менә ул соңыннан күрсәтербез сезгә. Тимофей Зверко инсталляциясе 6-да әзер булачак. Шушы вакытка кадәр аны иҗат итүдә катнаша аласыз. Без дә хәзер әз генә катнашабыз. Үз өлешебезне кертәбез. Киттек, карыйбыз. Хәзер без аны да элеп куябыз. Менә бу минеке. Мин анда хәтта тілеклер язып қойды. Кім сатып алыр, соңа оңышлар юлдаш болар. Вот мы видим проблему недоверия к медицине сегодня, особенно вот прямо в этом году, особенно остро себя проявившую. Мы пытаемся это снимать, эти страхи, в том числе у детей. И вот здесь, в этом помещении, где мы с вами беседуем, проходил мастер-класс «Совсем не страшный врач», где детям показывали, как врачи работают, на живом артисте рисовали внутренние органы. В общем, я сейчас вот смотрел, было здорово. Миңа калса бу чара бик файдалы балалар өчен, алар ничектер фәнгә, табибларга ышаныч арттырыр өчен. Бездә бит инде әле теге ул белем бик сай. Менә безнең хәтта олы буын арасында да кай вакыт теге вакцинацияны, чипирование дип уйлыйлар бит. Ул алай түгел бит инде, барыбер фәнгә ышанырга кирәк. Шуңа күрә барыбер инде без нык авыртсак табибларга мөрәҗәгать итәбез. Шуңа күрә аларга ышанырга кирәк инде. Әлбәттә, алар кай вакыт ялгыша аладыр, ләкин кем ялгышмый? Әлеге вакытта менә сине күзәтеп тордык, син монда экспонат кебегрәк йөргәнме? Уялмадыңмы? Мен балалар хырында менә. Беренче дәрестә каушаган идем, но аннан соң әкренләп ачылып киттем. Теге
Син каушадың? Әйе, ничектер балалар алдында. Фән өчен булгач инде, фән өчен балаларның киләчәге өчен мен үземдә әле ангина белән бронхитның аермасын бик шамалап бетермидер идем. Хәзер менә аңлыйм аермасы нәрсәдә икән. Ангина булганда тамак авырта, бронхит булганда үпкәләр авырта. Менә шулай. Исегездә калдырыгыз, җәмәгать. Нурбек Батулла. Рәхмәт. Элек бу ак чәчәкләр көне ул ике телдә үтә торган булган. Лекцияләрне татарчада укыганнар, русчада укыганнар. Хәзер менә 100 ел үтте бит инде бит. Без динамиканы нинди күрәбез? Һәр татарча лекция укый алырлык кеше калмады Казанда. Медицина турында татарча сөйләшеп булмый. Чынлыкта татар теле ул фән теле. Элек моны эшли алганнар, хәзер бу эшләнергә мөмкин нәрсә түгел, шулаймы? Шуның өчен без бу традицияне тотрыклы итеп кире кайтырга тиешбез. Татар телендә бәрәңгеч пишмак турында гына түгел, фән турында, медицина турында, икътисад турында һәр темага сөйләшеп була. Шуның өчен менә бу беренче тапкыр ясалган менә бу мероприятие, русча әйткәндә, ул дәвамлы булып торсын, кабатлансын, тагын да алга китеп, тагын да зурайсын һәм киңәйсен һәм тел үсешенә китерсен.